йортында очрашуыбыз белән тагын бер тапкыр тәмамлыйм. Безнең якташыбыз Рөстәм Фәйзович Ямалиев. 29 октябрьдә Ижауның халыклар дуслыгы йортында татар һәм төрки халыкларының милли конгрессы рәисе Рөстәм Ямалиев һәм Татарстанның Кама аръягы территориаль зонасында татарларның һәм төрки халыкларының милли конгрессы рәисе Давут Хабибуллин белән очрашу булды. Чарада Удмуртияның милли оешмалары вәкилләре, укытучылар, татар яшьләре, эшмәкәрләр катнашты. Ижауның милли оешмалары Мәскәүдәге татарлар тормышы, балалар бакчалары, татар сыйныфлары һәм гомумән яшьләр белән эшләү өлкәсендә килгән кунаклар белән бик җанлы әңгәмә кордылар. Үзара тәҗрибә уртаклаштылар. Ижау белән бик яхшы дуслар, күптәнге дуслар. Алар безгә киләләр шул яшьләр форумына берничә ел инде. Без аларга киләбез, безнең яшьләр монда килә. Без монда 3 еллык презентация үзенең китап табып бардык инде. Шуңар алар белән дуслык безнең күптән. Аларның инде менә җырчылары, баянистлары тоже Мәскәүгә килә. Без аларны каршы алабыз. Инде тоже 3 еллык без даже концерт ясадык Мәскәүдә инде. Шуңар менә монда килеп инде алар белән күрешеп, очрашып, без теге интернетта телефоннан гел элемтәдә инде. Түгәрәк өстәл артында җанлы һәм файдалы әңгәмә узды. Көн кадагында милли тәрбия, тел, милләтне саклау һәм үз җирлекләрендә яшәүче яшьләрне регионда калдыру мәсьәләсе күтәрелде. Катнашучылар арасында яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә шактый. Һәркемнең әйтер сүзе бар. Үзебезнең эшләребез белән таныштырачакбыз һәм алар да безгә үзләренең эшләре турында сөйләячәк. Бу безнең үзара хезмәттәшлегебезне тагын да ныгытыр дигән өметтә тәҗрибә укытышу бер вакытта да артык түгел һәм бу тәҗрибә безнең эшебездә тәргиш булыр дип ышанабыз. Бу хезмәттәшлекнең нәтиҗәләре бар дип әйтергә кирәк, чөнки без Мәскәүгә бардык дигәнем идем. Безнең берничә яшьләр оешмасы вәкиле Мәскәү Татарстанда оештырган матур гына чараларда катнашып кайттылар. Аларның эш алымнарында өйрәнделәр, ләкин аларның эш алымнары безнекеннән күпкә аерыла һәм без аның иң кирәкле, иң безгә кызыклы булган өлешен үзебезнең эшебездә дә кулланырга тырышабыз. Килгән кунакларга Удмуртия татарларының милли җанлы булуы турында сүз белән генә әйтеп калмадылар. Очрашу дәвамында Ижау яшүсмерләре башкаруындагы чыгышлар делегация вәкилләрен сүзсез калдырды. Давут Хабибуллин Удмуртия татарлары турында күп ишетсә дә, Ижауда мондый милли очрашуда беренче тапкыр. Менә бер айлык әгерҗегә барган идек шулай. Без Татарстан буйлап йөрибез. Татарстан якында Башкорт Республикасында, Удмуртия Республикасында безнең ике цел. Без беренчесе ул татарлар менә монда калсын дип, менә урыслар да бар. Где родился, там пригодился. Шул шуны, менә син монда тудың, син монда яшисең, син монда кирәк.